Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбір темалар турында кыскача. Лагерлар үзешін башлый, саулык сәламәтләндерү мәгариф комплексы балалар ялын ничек оештырачак. Рәхмәт сүзләре һәм бүләкләр белән кайттылар. Хәрби хезмәткәрләр волонтерларга сюрприз ясадылар. Шолда Яшлык проспектына капиталь ремонт ясала. Тынычлык проспектынан Шулманга кадәр участокны яңартырга кирәк. Яңартылган юл өслегенең гомуми озынлыгы 2 километрдан артыграк тәшкил итәчәк. Эшләр агымдагы елның ноябрь ахырына кадәр тәмамланыр дип планлаштырыла. Проект дәүләт экспертизасын узды, ГАИ белән килештерелде. Бу хакта шәһәр мэры Наил Магдиев хәбәр итте. На проспекте Яшлык появится дополнительный тротуар, новое освещение. Есть ряд разворотов, которые нужно будет капитально отремонтировать с учетом современных требований. Исегезгә төшерәм, Яшлык проспектында быел капиталь ремонтның икенче этабы үткәрелә. Беренчесе 2024 елда узды. Ул вакытта эшләр машина төзелеше урамыннан Тынычлык проспектына кадәр алып барылды. Төзүчеләр җәяүлеләр өчен велосипед юллары һәм тротуарлар төзеделәр, өстәмә бурылышлар ясадылар, юл өслеген яңарттылар. Магистраль урамында да капиталь ремонт ясала. Исегезгә төшерәм, элегрәк чокырлар гына ямалган иде. Юл төзүчеләре билгеләп үткәнчә, аны участокта аварияләрне киметү өчен үткәргәннәр. Автомобильчеләр һәм машина йөртүчеләр тарафыннан юлның начар торышына карата шелтәләр шактый булды. Нинди эшләр башкарылачагы турында алдагы материалда сөйләрбез. Юл төзүчеләр җир эшләрен башкаралар. Юл урыны белән ябылган, ике якка бер генә полоса калган. Шуңа күрә реверсив хәрәкәт оештырылган. Участокта ике регулировщик эшли, алар бүке барлыкка килмәсен һәм аварияләр килеп чыкмасын өчен күзәтәләр. Буквально 3-5 минут. Потом движение. Он закрывает, я открываю. Машина йөртүчеләр әйтүенчә, алар бу вакытлыча гына уңайсызлыкларга түзәргә әзер. Җимерек юлдан йөрү күпкә начаррак иде. Машина юлы чокырлар белән тулган иде ди алар. Юллар өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә, шушы юлларны ясаган өчен. Элек вообще ватыга йөреп тә булмый бит элек. Киңәйтәләр бигай хәзер инде. Нормально булга тиеш. Яра киттек без. Җиңел һәм йөк автомобильләре, зур сыйдырышлы автобуслар, агымы шактый тыгыз, магистраль урамы, сәнәгать предприятиеләре урнашкан сәнәгать зонасы аша уза. Юлчылар 2 километрдан аз гына артыграк озынлыктагы юл өлешен яңартачак. Капиталь ремонт 2025 елның 20 ноябрьнә кадәр төгәлләнергә тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Каникулларның кызган чагы, димәк, күп кенә лагерлар үз эшен башлый. Саулык сәламәтләндерү мәгариф комплексы быел 8 меңнән артык баланы көтә. Шул исәптән 300-гә якын махсус хәрби операциядә катнашучыларның балалары көтелә. Лагерь үз ишекләрен 1 июньнән ачачак. Хәлегә монда әзерлек эшләре бара. Балалар ялы ничек оештырылачак? Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина балаларның ял итү урыннарына шәхсән үзе барды. Чтобы сбалансированы белки, углеводы, жиры. Вот опять йогурты. Яңа җәйге сезонга саулык сәламәтләндерү лагере ныклап әзерләнгән. Әйтик, балалар өчен бирдә витаминнарны исәпләп, көн саен 5 тапкырга меню ясаганнар. Ашхана һәм савыт-сабаларны яңартканнар. Стереоцитные лампы работают все в рабочем состоянии. Косметик ремонт медпунктка да кагылган. Моннан тыш бирдә респиратор һәм эчәк авырулары булган балалар өчен 2 изолятор барлыкка килгән. Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина лагерның туплану темасына да аерым тукталды. Повара есть, обслуживающий персонал, есть все вожатые. Это важно, где вожатые девочки. Вожатые, как традиционно, с МГПУ отрабатываем и на Набережно-Челнинским педагогическим колледжем. Ну и плюс российские студенческие отряды. Вот, они тоже прошли как бы профессиональное обучение. Яңартулар йокы зонасына да кагылган. Балалар өчен уңайлы йокы зоналары һәм бүлмәдә зур булмаган суыткыч, аерым санузел, ТВ әзерләгәннәр. Балаларны патриотик тәрбияләүгә дә аерым игътибар бирелә. Саулык сәламәтләндерү лагерендә ачык һавада сугыш геройлары балаларына багышланган майдан бар. Важно, что дети из многодетных семей имеют скидки, а дети участников специальной военной операции, все до единого, кто может, отдыхают бесплатно. Да, вот это очень важная позиция. И сейчас вот мы поговорили с руководством лагеря.
270 человек только из Челнов вот заявилось, и они отдохнут бесплатно, а будут еще дети участников специальной военной операции из других городов. Сейчас идут подготовки прям на последнем этапе, старте без выходных. До 1 июня это покос травы осуществляется, это техника тяжелая, там за крылатым работает, тоже мы занимаемся как раз благоустройством территории. Сегодня уже заезжают к нам вожатые, они уже заехали. Вот, завтра мы будем проводить инструктажи все плановые и внеплановые, да, и какие-то отрабатывать учения. Вот, ну и 1 июня уже встретим наших детей. Балаларның җәйге ялы 31 августка кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Урамда җылы һава торышы урнашты. Чаллы халкы шәһәрнең яр буйларына, паркларына һәм скверларына йөрергә чыга. Шуңа ук прокатлар актив эшли башлады. Халык велосипедлар, роликлар, самокатлар һәм радио идарәле машинкалар сайлый. Ике тәгәрмәчле транспортны арендалау бәясенең күпмегә артуын хезмәттәшем белеп кайтты. Бәяләр артуга шулай ук запас частьләр бәясе арту, биналарны арендалау һәм хезмәт хакы арту йогынтысы ясады дип уртаклаштылар велопрокат хезмәткәрләре. Цена повысилась совсем незначительно, то есть она даже не ощущается, но велосипеды стали более новые, дороже, качественнее, соответственно, за ними тоже ухаживаем. Поэтому пока никто не жаловался. На 100 рублей разница. То есть в том году было 300 рублей взрослых, сейчас 400. Обслуживание же у нас покраска, столько, я вот смотрю, да, вот владелец он, и вот это по покрытию тоже, все внутри, ремонт, это постоянно обновка, ну и все дорожает сами инструменты, расходники. Әгәр велосипедта айга бер тапкыр гына йөрелә икән, шәһәр халкы ике тәгәрмәчле транспортны прокатка алуны өстәп күрә. Көндәлек куллану өчен үз велосипедың булу отышлырак ди чаллылар. Весной, вроде в начале сезона, еще мы этот цену взяли за 150. Но учитывая то, что а сейчас вроде 250, есть, может быть, и больше. Например, если взять нас, у нас в семье 6 человек. Если даже один раз в месяц, или в неделю кататься, то это уж накладно выходит. С дочкой катались на велосипеде, часик вроде. 800 рублей, приемлемая цена, недорого. Погода отличная. Приемлемая цена, хорошая. Часто берем. В неделю два раза примерно вот так. Хәзер Табиев яр буенда, Тукай яр буенда, Прибрежный һәм мәдәният һәм ял паркларында ике тәгәрмәчле транспортны прокатка алырга мөмкин. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Мондыйналар һич көтмәгәннәр хәрби хезмәткәрләр волонтерларга сюрприз ясадылар. Активистлар махсус хәрби операция башланганнан бирле ватанны саклаучыларга ярдәм итә. Мондый ярдәм беркемне дә битараф калдырмый. Сугышчылар яр чаллыга ярдәмчел шәһәр халкына рәхмәт белдерергә килделәр. Тулырак халдагы минутларда. Биталар үзләрен ни өчен чакырганнарын да белмиләр иде. Барысы да сер итеп сакланды. Волонтерларны хокук тәртибе гаскәрләре музеена чакырганнар. Аларга янәсе безнең телеканал өчен төшерүдә катнашырга сорадылар дип хәбәр итәләр. Үзләрен нинди сюрприз көткәнен белгәч, алар гаҗәпләнделәр. Хәрби хезмәткәрләр аларга рәхмәт хатлары һәм медальләр алып килгән. Я не понимала, что привезли награды до тех пор, пока мне не сказали, что необходимо распечатать будет бумагу. Вот для чего эту бумагу распечатать и кто должен присутствовать, немножко держалась в тайне ребятами. Это для нас неожиданно, но это очень ценно. Спасибо большое, что оценили наш труд. Как нас позвали, просто в группе написали: «Быть во столько там-то». По-боевому и ничего лишнего нам не сказали. Тагын сумры кушаматлы хәрби хезмәткәр музейга үзенең флис толстовкасын тапшырган. Аны чаллы волонтерлары теккән була. Аны кигән ир хәрби заданиедә яралана, ләкин исән кала. Кофтасы исә тишкәләнеп беткән. Отработали 2 недели, получается, вышли на 0, должны были уйти, там техники не было, нас забрать. Вернулись. И где-то половина 12 ночи зашел коптер на нас, сделал 2 сброса. Парень, слава богу, целый остался, я получил ранение. Тут даже до смешного, наверное, 10 БЗ, 10 дыр. Волонтерлар хәрбиләргә гуманитар ярдәмнең чираттагы партиясын әзерли. Активистларның күбесе сугышчыларга махсус операция башланганнан бирле ярдәм итә. Сейчас работаем не только с подразделением Министерства обороны, с подразделениями Росгвардии на постоянной основе. Отправляем электронику, радиостанции. В основном это медицина, гигиена. Гуманитарная помощь, все доезжает до нас, все нормально. Все
все делится между там даже подразделениями, все. Ну, больше уходит, конечно, мы штурмовикам отдаем, потому что у них постоянно все теряется, ничего не задерживается. Потому что все после БЗ выходят, вечно все рваные, грязные. Активистлар киләчәктә дә хәрбиләргә һәр төрле ярдәм күрсәтергә планлаштыралар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Паковато! Больше 30 аттракционов, семейный ресторан, домики для празднования дня рождения. При заказе праздника торт в подарок и скидка на билеты 20%. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.